Avdaşlar bayramına rahim itigiz. Kımız hem itmek ağız itigiz. İlevich. Zifa boylu kayınlar başın eğip havlaşa. Kul boyunda kamışlar nedir höylep şavlaşa. Tuğan avlım tüyegim hin bitminin bir günem. Küs, ilham hem zor şatlık min alırmın gül hinen. Haumuyğız, hürmetli avdaşlar. Haumuyğız, kadirli konaklar. Bugün bizden İski Prisk avlunda zor bayram. Çünkü oşu avldın uldары hem kızları barlık meşakkatlerin, işlerin kaldırıp, yara karalarını yakın etip, türlü tübeklerden üzerinin osraşuğa kaytkandar. Tuğan avıl, gaziz tüyegimiz, tevhuluştu algan yağımız. Hinde bizim tevlep tepey baskan, tevlep tepey bulgan sığımız. Bunda baksılarının en yemlihi, riziklarının en temlihi, yıldızlarının en balkırları, yurtaklarının en yellihi. Hürmetli konaklar, bugünkü bayram hizge unutulmaz minutlar, köp yanılıklar, köp osraşılar bile getirtip ışanabız. Barıgıdalla bayramda әүзем катнашуыгызды сорайбыз. Хәзер инде азга гына тарихка әйләнеп кайтайык. Борын заманда, бәлки ул хәтле үк борын да булып түгелдер. Бик үк алыста ла түгел, Урал тауҙары артында яшәгән Yakında kirege. Ata ele barıp yuvuk parayık mı? Haydi. Var bilen sanatçısı, altın yolda bulunanlar. Haydi atay parayık. Haydi tabak katla da yaşa. Bana altın mı verme? Bana altın bulayın dolar.
Verinde. Dağıtıp kalanlarına bu kaçıp kayıp, hep çocuk duvarları. أنا صاحب جزء Ata kaptırdım bana verinde. Kaptım Allah kaptım. هذا أخو هدالي Nedir? Ana, beraber. Мәңгелеккә күсерелә. Вакыт үзәненнән елә саба, йылдар акты тулкын уйнатып, йылдар акты берсә кыуандырып, берсә бәгырьләрне хырлатып. Йылдар акты, аккан йылдар менән акты гүя хәсрәт бузлары. Ускындарын сәсеп йылы бөркте тормыш усагының кузлары. Халкым тирдәр түгеп, янып көйеп, эштә каршы алды һәр таңды. Илдән күрке артты, ләкин капыл зар хөреме басты ватанды. Уф, дип куйдың Урал, әллә йөрәгеңде сәнсеү алды. Хайрар коштарыңдың кинәт каурыйнан кандар тамды. Әйсе Урал, ниңә шулай? Хәлең авыр булып китте. Хугыш дигән хәтәр хәбәр. Ах, яныңды телеп үтте. Хугыш. Ошо бер хуз дөньяның астын өскә әйләндерде. Кыйгас кашлым хылузар, сабыр хулуклы катындар, күз яшьләрен түгеп, аталарын, ирзәрен, сөйгән ярзәрен озатып калдылар. Мәскәү горурланып хәбәр итте. Тантаналы еңеү хүзләрен. Күкрәк килһен өсөн сау ватанга. Еңеү көне, еңеү байрамы. Күпме каһармандар яу кайтарып, гомерләрен илгә арнаны. Туп-туп баса тояктар, ашкына аргымактар, талпындырып күңелдәрне сакыра туган яктар. Егетләр яудан кайталар, алкынып торган сакта. Шул 27 миллион курбан исендә безнең авылдашларыбыз да бар. Тугызы гына исән калып, угыш яланнан туган яктарына әйләнеп кайталар. Хугыш яланында ятып калган һәм исән һау әйләнеп кайткан хугыш батырлары хөрмәтенә обелиск куелган. Их, аяныз, йылдар үткән хаян, йөрәкләнә һезнең аралар. Халык авылда электән эштәнлеге, тырышлыгы, алган тырышлыгы белән аерылып тора. Бүген дә миндә күренегендә эш бетүенә карамастан, авылның эш сөяр халкы аптырап калмады. Һәркем үз эшен табып, һәркем авылда, кем кырда эшләп акча таба һәм дөнья көтә. Башкортлар әйтмәстәй, кунактың килгәне яхшы. Эше бер нәй бар. Кунактың матурлык тыйылганы яхшы. Һәм дә иман хау кайтып киткән ише яхшы диләр. Шулай булгас, агайлар, авылдашлар, менә шулай итеп, бергә байрам итәйек. Байрамыгыз күркәм булсын. Бөтәгезгә иминлек, хаулык теләп,
имени администрации Совета муниципального района Ушанинский район поздравить вас с праздником, замечательным праздником. Әсә өлешеләребез тылда ару талу белмәй хезмәт итмәделәр. Безнең авылыбыздан хугышка 48 кеше китә. Тик 21 генә кире әйләнеп кайткан. Обелискта хугыштан һуң авылыбызга килгән, дөнья курган, фронт батырларына индерелгән 2 савык яктан килгән. Мин Таһирова Фәния Әхмәт кызы, ошол авылда туып үскәнмен. Шул авылда белем алганмын, шул авылда укытам. Килмәк авылында. Безнең авылдар 1 километр гына, улар барыбер шул авылды берләштерә. Безнең бу җирләрдә бик борынгы замандарда ук авылыбызга нигез салынган 1830 елларда бында Николаевский прииск булган, Потешный прииск булган. Күңел ситтәрен күнәйләр елга буйларында. Ошол Николаевский иске приискалар нигезендә шуның өчен авылның исеме лә ерлектә барлыкка килгән, иске прииска дип атала. Чөнки төрле яктан приискалар уратып алган булган. Ләкин бу приискаларның хуҗалары билдәле капиталистлар, байлар булган, французлар алтын югандар. Күлебезнең исеме лә шул француз хуҗаһының кызы Мисс Элли атып үлгән һәм шуның өчен Миссели дип атала, башкортча әйләндереп Михеле дип йөртәбез. Авылыбыз алтын ел эшенә 1900 елларның башында тотынган. Тирә-яктан нидәр күсеп килгән, авыллардан күсеп килгән. Бына хәзер Сөләйман ага безнең авылның акакалы әйтер, кайһы авыллардан килгән бында тәүгә нинди өйләр булган, ул хәзер дәвам иткән. Хәмитов Сөләйман Сәлим Янлыш булам. Без бында күсеп килдек 36 ел. 36 ел монда дәүләт өйләр мына бул буйда землянкалар ине. Мына монда ла землянкалар ине. Без землянка. Монда төрле авылдан килгән халыктар. Мына буның олаталары бәрәм бул авылның мыкылар. Расаллары куяндар. Аймагы. Әйе. Мына хәзер Фәнидинсен нәһә олатаһы була инде Сәйәрдән. Ул Истанбул авылныкы. Аннан арягында яшәне Калуйдыкы Билал, әйе, Алтынмалы Билалга яшәне. Аннан арягында яшәне Сорамындыкы Никамат Билмитов. Әйе. Аны кустыһы булды. Аны кусты хакимиян Никамат Билмитов ул кайтманы. Аннан ары яшәне Сладиндан килеп Мусин Сафый дигән аны ике улы бар иде, ике улы бере хокуш кайтып кайтманы, бере кайтып мондан аркылы. Yeni gününe arnar. İran bilen kutlayın. Minde tügül, hiç de gördüm onu. Yazgı dağdan hazırlı batkanın, gümüşsün yer bulup dizilişip, 40 pazarı usup kaçkanın. Yer yem yeşil, kuk zebzenler, şuntay matur soğuk malini. Yerge, kuk geldi pözdegerlikten bokta aklımdan gel. Hamıhadır pazar digenim, hamı yaktaş digen tavuşka ışanmayda durdum. Benim orada pazar tügülünü haldatlar.
күштәндә сыңай медалдары, шинелдәрен түріп алғандар, һаумы туған диләр. Безне диләр онытманы мәне якташлар. Иснәйләр мәле. Без бит диләр яуда үлеп калган һадаттар. Җир янган мәдәни сигитеп йоклап ятмак кирәк. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Хамуд ауылдаштар күн өткәрәбез. Бұл ауылда 37 йорт. Бүті хикән бір кіші яшай. Бүгін бізді шол тантанаға тура келтіріп обелиск асабыз. Хәтер таш етіп аталайынды. Бында бір ташында ядылған кімдер яу қырында ятып қалғандар, кімдер бында еңіп қайтқандар, шыларының есімлігі бар. Шундай спонсорлар біздің основной келіп сұрттымында Манаров Шавқат Ахматулла һәм Шагиев. Қара қарағаттан қара, көздеріңнен қара. Қара қарағаттан қара, көздеріңнен қара. Тек өмірге қалам екен, тек өмірге қалам екен, көзіңнен қарағанда. Тек өмірге қалам екен, тек өмірге қалам екен, көзіңнен қарағанда. Күндағына түгел, еткен бір қарашында. Тикпа күндағына түгел, еткен бір қарашында. Тек өмірге қалам екен, тек өмірге қалам екен, көзіңнен қарағанда. Тек өмірге қалам екен, тек өмірге қалам екен, көзіңнен қарағанда. Гадельшин Камил бабай, ветераны баб. Сәрвәр апай, 6 бала инәһе, бөтә балаларында ла белем югары уку йортларында укытып. Илә апай, 9 бала инәһе. Хамитов Сөләйман агайдар, Сәмсинур еңгә, Хаким Яновтар, Сәрвәр апай менән Гыйльметдин агай. Тезде санаға сақырабыз. Сөлейман ағайға Гайнетдиновтар. Оларды да құтлайбыз. 2 яш йөрәк берләшә. Улар Вадим һәм Зилә Ракиповтар. Бөтәбез исеменнән дә уларды құтлайбыз. Һезгә һаулык, бәхет теләйбез. Озын-озак парк күгәрсендәр кебек гомер ит. Күлдәге вакибеттән кызлар бия аккыштар, аклык бит ул, сафлык бит ул, яуһын әйдә алкыштар. Туй күлдәге кигән кызлар, көнләшекләр үләрлек. Туй күлдәге бер көнлекме, туй күлдәге өмерлек. Туй күлдәге кигән кызлар, көнләшекләр үләрлек. Туй күлдәге бер көнлекме, туй күлдәге өмерлек. Юбиляр. Хәзер өлгеле йортлар номинацияна күсәбез. Комиссия карары буенча өлгеле йортларды билдәләп китәйек. Шуңа күрә без яшьләр араһыннан һәм улы картлар араһыннан өлгеле йортларды билдәләнек инде. Митов Сөләйман агай, Гаделшин Камил, Мухаммедярова Зөһрә әбей, Гайсин Габдәхәт агай. Мухаммедярова Зөһрә әбей. Илдар
Гайнидинов Саяр, Ибрагимов Ринат. Ибрагимов Ринат. Иң матур сәскә үстерүсе. Ибрахимова Дилә. С 6-го года Магафуров Фарид. Һәйбәт бақса үстерүсе. Елисеева Рәйлә, Бикбова Лена Валерьевна. Ирис Падаргала. Елисеева Рәйлә. Бына шул байрамга бөтәһле гаиләләре менән бергә матур итеп өстәлдә әзерләргә тырышкандар. Ошол матур өстәлдә билгеләп китәйек. Асыфтар һәм Габдуллиндар 28 төрле аш-шоу әзерләгәннәр. Өстәлдәр бик бай. Афарин. Мәвапайға тағыла зур итеп рәхмәт әйтеп киткә килә. Бөтә булган байрамларга һәр вакытта матур итеп икмәк пешереп бирә ул. Хатта уның икмәктәре Учалы районына хәтле барып җиткәннәр. Ысын башкортса өстәл корылган, бик матур. Көйләре лә уйнап тора, өстәлдәре лә бик матур. Гайнидиновтар, Нурия апай. Булуга карамастан бик аш-шуга оста икән. Комиссияга үзенең шулай ук бик кунаксызлыгын күрһәткән. Сәмси Нуринга Хамитова. Яшәүдә еңелрәк, без үзебез картайһак та, картаймай икән йөрәк. Уйна якташ гармоныңды, без йырлаган көйләргә, был очрашу минуттары калһын һагынып көйләргә. Дус кызларыбыз Мәрзия, Айла, Венера, Рима бик тату булып бергә генә йөреп үстек. Әйбәт Венера. Безне беренче класска атайыбыз мәйнәбез китерде. Бер нәмә белмәй торган икән мин. Без апайым менән икәүбез укытучыларга рәхмәт белдереп, ошо компьютерны бүләк итәбез. Мәктәптең, мин уйлайм, мәктәптең музеена дип. Рәхмәт сезгә. Бөтен укытучыларга низкий поклон. Кушна пайграмында.
yaraları yarımısıtan, durmısıtan, yarımısıtan, umman. Yaraları ağısıtan, yaraları yarımısıtan, durmısıtan, yarımısıtan, umman. Tatavalik odayta, ızgısı tarihti karta, belayda bikti kağumerde. Kirgenisi akışıka, seskalay bikti kağumerdin kaderin belayık. Kirgenisi akışıka, seskalay bikdika gönerdin kaderin belayı. Kim o? Kişilerden biri
Бөтен субботниктарға сықты. Үзе шиғыр яна. Бөтен һәр вакытта ла бер бына шундай байрамдагы йылда ла ул бик матур итеп шиғырларын укып, һәр булып йөрүне яңгыйм. Kita palagat.
ошо авыл кызы белән Хәмитовтар гаиләһенең төпсүк балаһы инде күптән Вилайет районында, Маңгал авылында дөнья үтеп ятам. Бына был байрамга килү безне шул тиклем шатландырды, шул вакытта ниндидер электән булган бер әсенеүзе тормышка ашыру бер тантанаһы булды бу байрамда. Безнең атайыбыз сугышта катнашкан бит инде. Ошуга тиклем уның исеме бер кайдала күренмәне, булманы. Алмаған ауылдаштарға бірінші мәртебе келдім. Бик көп классташтарымды көрдім. Бик көптен көрмәген ауылдаштарымды көрдім. Келген һәймен туған ауылыма тип келем, келәсәк мен һәр вакыт. Спонсорларга рахмат әйткә килә. Маннанов Шәфкатькә, Ирек Аллаяровка, шуннан Марс Харисовичка, Рәйлә Елисеевага, шуннан үҙебеҙҙең ауыл йәштәренә, Альмира Баймухаметова, шуннан тағы Рәйлә инде, Магафуров Фәрит, Магафурова Резида, бик әүҙем ҡатнаштылар. Байрам бик мөһим. Сөнки бала саҡтарым миңә иҫкә төштө. Бала саҡта үҫкән ваҡыттарым, бала саҡта бергә уйнаған кешеләр менән мин осраштым. Бөтә кешеләрҙе ойоштороп, кешеләрҙе үҙҙәренең бала сағына, йәшлегенә алып ҡайтҡандары өсөн ҙур рәхмәт. Кешеләрҙән менән аҡса юҡ тип тормағандар. Инде йыраҡ-йыраҡтан килеп йыйышҡандар. Аҡса юҡ тип проблемасыз өйҙәрен матурлағандар, байрамға ныҡ әҙерләнгәндәр, бөтәһе ныҡ әҙерләнгәндәр. Өйҙәрен матурлағандар, үҙҙәре матур булып килгәндәр. Ысын байрам, һабантуй. Несмотря на то, что мында бик әҙ халык йәшәй. 22 ҡатын, 26 бөтәһе әбейҙәр, бабайҙар, 54 кеше бөтәһе. Шулар бөтә Россияны итеп инде ҡутартып, шундай байрам. Бәләкәй генә булһа ла, ҙур байрам ойоштороп, шул хәтте күңелде итеп үткәрелде. Бер ҡолон әсәһе янында, бармы һуң улында хәсрәтле сағыла. Йүгереп уйнай нисектер ҡайғыһыҙ, әсәһе янында, ул да бит вайымһыҙ. Йүгереп уйнай нисектер ҡайғыһыҙ, әсәһе янында, ул да бит Ауылдаштар, был ҙур байрамға беҙ йыраҡтан килде мин, Сургуттан. Минең менән Асмат ағайым, еңгәм, Тюмендән, Ата бабайым Тюмән килделәр. Был байрамға нимә тип әйтергә? Ойоштороусы кешеләргә ҙур рәхмәт. Ошо байрамда беҙ бөтөн кешеләрҙе күрдем, күрмәгән
Құда күрмәгән күршеләребезне, тугандарыбызны, классташларымды бөтенләһен дә күрдем. Бөтенләһенә дә рәхмәт. Укытучыларыбызны күрдем. Мәймүнә апайды, Нуриман агайымды, Клара апайыбызды, Фәния апайыбызды бөтенләһен дә күрдем. Байрам оештыручыларга бик рәхмәт инде зур. Шул байрамды күрү өчен Төмәндән килдек. Бик зур рәхмәт. Бүтән лидерләргә, иптәшләргә, күпме күрмәгән иптәшләргә күрдек. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Авылдагылар һау булгандар. Bayram бик һәйбәт үтте. Үзебезнең кызлар, Хайла апай Шакиева, Альмира апай Галауддинова, Елисей Вәрәйлә, Оля Магафурова, Артур Магафуров, Мурады Магафуров. Вашы авыл халкы бетәлә сыгып шу хатын тур ярдәм күрсәтәләр инде. Авылда кемдер монда катнашканнар, бөтен зур рәхмәт. Бұл байрамға біз бик шатланып, қанатланып, осып, әзірләнеп, туғандарды, тағыла, өзіміздің достарды, өзіміздің туған елді, тағын туған яғыбызды, ошу Михеле көлін, ошу Сияле тауды, ошу Бәлекей тауыбызды, инәйімді, бүтәһендә күрергә шатланып қайттық. Шул кисә битен бик матур байрам булды. Ошу байрамды оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт. Ошондый байрамдар бик еш булган иде. Менә мин кайбер нәремдә, классташларымды, шуна тагыла достларды, бер институт бүткәне бирле бер 30-32 ел күргән юк иде. Менә хәзер бит инде уларны күреп, алар белән һөйләшеп, аралашып, фикерләшеп, шырга тиеп, үзебез күз куештык. Ошондый очрашулар безгә бик күп кирәк, мөһим. Очрашулар булган, оештыручыларга зур рәхмәт. Бик югары кимәлдә үтте. Бәләкәй генә ошо безнең Иске Пристта ошо байрам. Мин дә апайыма әйтергә теләйм. Был хәзерәк инде Русова килеп сыга инде. Действительно, был ниләр очрашулар кирәк. Нисен дигәндә олар мына беде оештыра, бергә, беде очраштыра, безгә бирә, көз бирә, икенче алда инде тормышта үзебезнең яшәргә инде. Шуның өчен мына мин уйлыйм, безгә бик кирәк мондай очрашулар. Авылдаштыр булуына бик шат булдым. Балдарым килеп куанып, икәүнде зур хөрмәт итеп танымын. Күрдем инде. Шаңгыла Ходай һау булһа, икенче очрашуды күрергә Ходай насип итсен. Бигрәк тә без моның обелискның ачылуына шу хәтен шатмы. Әтиемнең фамилиясын күреп, анда бөтен бабайларды, агайларды куышка киткәнне күреп, хәзер бит менә икәү генә калган. Мәҗдүбә бабай менән Камил агай гына калган, Камил бабай гына калган икән. Шуңа инде бит шундый бәләкәй генә Иске Пристта, шундый обелиск асылуы мөһим инде хәтта шул тиклем. Ул бит зур калаларда асалар, шул тиклем менә әле ундай миндәктә юк бит инде. Безнең шу Иске Пристта шундай итеп. Шуның өчен менә Суганы бик матур инде. Әйтергә теләйм, тагы менә кемдер организаторда, уларга зур рәхмәт. Алар үзләренең күзләре менән менә шул обелискны астылар. Обелискты асу гына түгел, менә кешеләрне тугандарды, бөтен класстарды таныштырып, шул тиклем матур концерт инде. Ой, бөтәһе хәтта артистлар хәтта хокланып концерт карады. Гаиләле 7 бала үстек. Шулардан үткән юлы бөтә сорашкан идек. Бу юлы берәүбез киләлмәгән инде туйда булып, калган 6 абызда сораштык.
гаиләләре менән, балалар бергә. Миңә бигрәк тә үзебезнең классташыбыз Багаутдинов Термандың бөтә авыл халкына рәхмәт әйтүе күңелгә бик нык үтеп инде. Һаумыгыз, Мөрдәбә бабай. Байрам менән һеҙҙе. Танымайым. Мәүлиданың кызы мы? Мәүлиданың кызы. Мин Хафизаның кызы. Беләм. Менә кисәге биреп өлгөрмәнек бүләкте иң олы кешеһе тип авылдан һеҙгә бүләк алғаннар. Бүген калган бүләктәр тарата бирәбез бөтәһенәләр. Бабайға түбәтәй. Сабый размеры гына икән. Иң олы кешегә, ветеран кешегә. Ана искә ала. Исән һау яшәгез, һау булыгыз. Яра, сезгә саулык кирәк, бәхет кирәк түгел. 2006 елда менә икенче тапкыр без үзебезнең старый Приск, Алтын Приск авылында һаумыгдалыштар үткәрдек инде. Кичә бик һәйбәт үтте дип уйлыйм инде. Халык канәгать булып калды. Бүтән халыкка һәрберенә, олыһына, кесеһенә тиклем бүләк тапшырдык. Тапшырып үтмәгәннәргә менә бүген саптык, калгандарына тапшырып бетеп куярга дип инде. Бик матур үтте. Һаумыгы авылдаштарына түгел, обелиск астык бит инде старый Прискала. Старый Прискала бөтәһе әүдем катнашты. Бөтәһе үзләренең хәленә килгәнсә ярдәм иттеләр. Был байрам бөтә килгән, моны күрмәгән апайдарды, агайдарды күреп калдык. Малларга и Чечәүттәге Марска зор рәхмәт, күп көч салдылар. Искә алып, бүләктәр бирделәр. Безгә барыбыз булдылар. Зор рәхмәт.